Исәнмесез, туры эфирдә яңалыклар чыгарылышы. Җомга көне вакыйгалары белән сезне мин Роза Хабибуллина таныштырам. Иң элек бүгенге тапшыруның төп темалары хакында. Менә беренче ай, менә бу март айында расчеткада льгота пусты. Бер тиндә юк. Ташламалардан мәхрүм иткәннәр. Авангард идарә итү компаниясе карамагындагы йортларның проблемалары әле һаман да шишелеш тапмый. Тухай районы өзенең 40 еллык юбилеен билгеле район исеме бөек шагыйрь белән ничек бәйләнгән, Гүзәл Шихапова ачыклады. Баланы кичкенәдән үк инглиз теленә ничек өйрәтергә әлеге темага Алтын балык балалар бакчасында республика семинары үтте. Белгечләр белән Ләйсән Ханова аралашты. Сыерчык ясын үлчәдек, аннары кистек, һәм алабы белән кадакладык. Укучылар күчмә кышларны каршы алырга әзер, тик канатлы дуслар гына ашыкмый. Ни өчен хәбәрчебез белде. Йорт хайваннары хуҗаларына дәүләт стандартлары кертелә. Кагыйдәләр беренче чиратта кемнәргә кагылачак? Идарәчеләр аркасында без социаль якланмаган катлаулар интеге. Безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына 20:01 йортында яшәүче шәһәрдәшебез шулай дип шалтыратты. Әлеге күп фатирлы йорт Авангард идарә итү компаниясе карамагында булган. Тик аның лицензиясе юк. Нәтиҗәдә шәһәрдәшләр интеге. Лариса Платоненко хезмәт ветераны, ультра коммуналь хезмәтләр өчен ташламаларга өметләнә. Ай сайын 1500 сум дигән сүз. Тик март айындагы квитанцияларда ташламалар дигән графа буш булган. Я звонила в управление. Торак коммуналь хуҗалыкның тарифлар бүлегенә шалтыраттым. Тик миңа бу акчаларны беркем дә кайтармаячак диделәр. Зур гаделсезлек бит бу. Лариса Федоровна кебек ташламага ия гражданнар 30лап, хезмәт ветераннары, инвалидлар. Алар барысы да үзләрен идарәчеләр арасындагы көрәштә иң зур зыян күрүчеләр дип исәпли. Менә бу март айында расчеткада льгота пусты. Бер тиндә юк. Соңгы льгота менә безнең. Я 40 лет живу в Челнах, у меня ни одного месяца не было долгов у нас. Никогда в жизни не было долгов по квартплате. И нас сделали крайними. 20:01 йортында яшәүчеләр узган ел ук автозавод идарә итү компаниясына күчмәскә дигән карарга килә. Хәзер аларны Ремжилстрой идарәсенә биргә телиләр. Аларга кичә вәкил килеп бюллетеннар да тараткан. Кемдер хәзер күчү яклы, икенчеләре исә күчмәскә ди. Тик башкарма комитетта йортта яшәүчеләргә тизрәк карар кабул итәргә киңәш итәләр. Югыйсә алар янә субсидиясыз калырга мөмкин. По техническим причинам, вот в связи с отсутствием лицензии у этой управляющей компании, насколько произойдет выгрузка и по каким начислениям, пока сказать сложно. Скорее всего, субсидии будут начислены только по отоплению, по тем квитанциям, которые придут от генерирующей компании, потому что выгрузка от них прошла и осуществляется. Без авангард җитәкчелеге белән элемтәгә чыгарга омтылдык. Тик эш вәгъдәләрдән узмады. Ә инде төшерү төркемебез компания офисына килгәч, хәтта ишекне ачмадылар. Авангард карамагында булган 12 йортка да апрельдә шәһәр исәпләү үзәгеннән бердәм түләү кагазлары килергә тиеш. Ләйсән Ханова, Гүзәл Хәбибуллина, Дмитрий Рачеев. Яңалыклар. Дизель ягулыгы дип солярка сатканнар. Кама буендагы 27-нче ягулык салу станциясе шундый гаделсез эш белән шөгыльләнгән. Хәзер аларның җитәкчеләренә җавап тотарга туры киләчәк. Штраф кагазлары язылган инде, тикшерүләр 6 станциянең һавага зарарлы газлар чыгару буенча килешү булмавын да күрсәтте. Аларның бер өлешен 30 тәүлеккә яптылар, икенчеләрен 250 мең сумлык штрафлар көтә. Экологлар барлыгы 100 ягулык салу станциясендә тикшерү үткәрде. Мы будем проводить такие проверки. Без мондый тикшерүләрне алга таба да үткәрәчәкбез. Кварталга бер тапкыр урынга барырга ниятлибез. Күп кенә станцияларның намуссыз эш белән шөгыльләнүе ачыкланды. Экологларга станцияларны тикшерергә президент Рөстәм Миңнеханов күрсәтмә бирде. Суднолар өчен каралган ягулыкта күкерт нормадан артык, ә ул кеше организмында туплану үзлегенә ия. Тукай районы бүген үзенең 40 еллык юбилеен билгеләп үтә. Шул уңайдан энергетик мәдәният сараена район төзелә башлаган еллардан ук актив хезмәт куйган ветераннар, хезмәт алдынгылары, башкарма комитет җитәкчеләре җыелды. Тукай районы республикада бөек шагыйрь исемен йөрткән бердәнбер район. Районның исеме җисеменә туры киләме? Тантанада Гүзәл Шихапова булып кайтты. Тухай районы оешканнан бирле республикада алдынгылар рәтендә иң беренче нәкъ менә бу район авылларында шәһәрдәгечә шартлар урнаша башлаган. Тухайлар беренчеләрдән булып газы суы кергән йортларда яшәгән. Бу жилищный коммунальное хозяйство оешмасын 3-4 ел эчендә оештырып, бөтен авылларда су, канализация, җылылык бирү шушы служба өстендә. Йортларга ремонт ясау. Бу әйбердә без республикада авылларда иң беренчеләрдән булып уздырдык. Мисал өчен
контейнерларға шөп жейіп, шөпні шығару, әлі біз ешістірғанда бір республикада бір районда да жоқ. 80-нче елларда республика халкын үзебездә үстерелгән яшелчә белән нибары 2 оешма тәэмин иткән. Аларның берсе Казан астында урнашкан, ә берсе Бәткедәге Ворошиловский хуҗалыгы булган. Бу исә районда авыл хуҗалыгының алга китүенә ишарә ясый. Тукайда беренчеләрдән булып нәселле ире мөгезле терлекләр үрчетә башлыйлар. Яшелчә белән анда заниматься иткәндә терлекчелек белән. Анда инде әзерәк полимерный ядро ясап, полимерный таналар белән заниматься иттек. Тагын элитный семинарлар, зерно семинарлары үстерү белән. Район бөек шагыйрь исемен 76-нчы елда ала. Элек Чаллы районы дип йөртелгән районның исемен үзгәртүгә күпләр каршы була, әмма Фикрәт Табиев әлеге уникаль исемне йөртүнең өстенлекләре күп дип яклап чыккан. Силнинский район дип аталадыр ел безнең алда. Чаллы район дип. Райисполком барые, башкарма комитет барые 76-нчы елда инде Тукай районы оешты. Тукай исемен Тукайның туган җылына багышлап бирелде ул. Ул чагында безнең беренче секретарь Биләев Рәис Кыямович горкомлыгы ул тәкъдим итте. Тукай районын юбилее белән котларга Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина да килде. Ул районның уңышларында хезмәтчән халыкның роле зур дип билгеләде. Не зря дали имя великого поэта. Ведь Габдулла Тукай для нас всегда являлся и является символом духовности и истинного патриотизма. Именно эти качества присущи людям, живущим на вашей земле. Бөек шагыйрь исемен йөрткән районның барлык күрсәткечләр буенча да ахыргы рәтләрдә булырга хакы юк. Әлегә район халкы Тукай исеменә тап төшерми. История прекрасная за 40 лет. А сегодня как? По итогам 2015 года в рейтинге муниципальных образований по Республике Татарстан Тукаевский район занимает достойное 5-е место. Так что, уважаемые ветераны, сегодняшняя молодежь достойно ваши дела продолжает. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. 14 апрельдә Владимир Путин белән турыдан-туры элемтә узачак. Россия буенча сорауларны кабул итү үзәге эшли башлады инде. Аның номеры экраннарда күрсәтелгән 04040 кыска номерына СМС һәм ММС хатларда юлларга. Сорауларны Москва Путину РФ сайтына калдырырга мөмкин. Шулай ук сорауларны видеога яздырырга да рөхсәт ителә. Барлык сораулар теркәлеп барачак. Туры элемтә көне студиягә махсус кунаклар чакырылачак. Алар арасында актуаль проблемаларга юлыккан геройлар, сәясәтчеләр, журналистлар. Узган ел Владимир Путин 4 сәгать эчендә 70тән артык сорауга җавап бирде. Турдан-туры элемтә беренче каналда трансляцияләнәчәк. Ул көндезге 12дә башлана. Баланы кичкенәдән үк инглиз теленә ничек өйрәтергә әлеге темага Алтын балык балалар бакчасында республика семинары үтте. Белгечләр белән Ләйсән Ханова аралашты. Сыерчык ясын үлчәдек, аннары кистек, һәм алып белән кодакладык. Укучылар күчмә кошларны каршы алырга әзер, тик менә канатлы дуслар гына ашыкмый. Ни өчен хәбәрчебез белде. Йорт хайваннары хуҗаларына дәүләт стандартлары кертелә. Кагыйдәләр беренче чиратта кемнәргә кагылачак? С 8 по 17 апреля белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КамАЗ. 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз. Мин шатланам. Апа күбекләр чыгарып керне юам. Гадәттә кер юу порошогы сөйләшми, а эссында бар да мөмкин. 3 килограммлы тайт кер юу порошогы нибары 189 сум. Акция 29 марттан 11 апрельгә кадәр гамәлдә. Натуральные сливки. Настоящий сливочный пломбир. Хрустящая вафельная трубочка. Тонкий слой шоколада. Пломбир советский сливочный. Удивительное мороженое. Изготовлено Славицей.
Узнавая о наших ценах, взлетает от радости. Квартиры в жилом комплексе «Крылатый» от 1 600 000 рублей. Сдача в марте. 78 24 32. 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности, доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Сіз яңалыклар тапшыруын карыйсыз һәм без дәвам итәбез. Баланы кичкенәдән үк инглиз теленә ничек өйрәтергә? Бүген Чаллыда әлеге темага республика семинары үтте. Анда Казан, Әлмәт һәм башка районнардан инглиз теле белгечләре, тәрбиячеләр катнашты. Семинарның Алтын балык балалар бакчасында үтү очраклы түгел. Үзәк кече яшьтәге балаларга инглиз телен өйрәтү буенча республика майданчыкларының берсе булып тора. Теманы хәбәрчебез Лейсан Ханова дәвам итә. Уртанчылар төркеменә йөрүче бу балалар өчен чит телдә аралашу гадәти күренеш. Алар көн саен инглиз теле нигезләрен өйрәнү белән шөгыльләнә. Бакчада 6 төркем нәкъ менә шул юнәлештә эшли. Шөгыльләрнең күп өлешен уен, бию һәм җыр алып тора. Алар ярдәмендә нәниләргә телне өйрәнү җиңелрәк бирелә. Без инде яшьтән балалар белән 3 телдә сөйләшәбез: рус телендә, татар телендә, инглиз телендә. Балалар рәхәтләнеп өйрәнәләр. Без балалар белән җырлар җырлыйбыз, төрле уеннар уйныйбыз һәм дәфтәрләрдә рәсемнәр ясыйбыз. Аларга бик ошый. Инглиз телен өйрәтү тәҗрибәсен бүген республикага да күрсәттеләр. Бирдә методикадагы актуаль сорауларны үз эченә алган семинар практикум оештырылды. Республикада балаларны кече яшьтән үк рус, татар һәм инглиз телләренә өйрәтү бурычы куела. Я думаю, пока еще Республика Татарстан... Әлегә Татарстанда балалар бакчаларында масса күләм рәвештә инглиз телен өйрәтүне кертеп булмый. Семинар кысаларында үткәрелүче экспериментыбыз, методик күрсәтмәләр безгә әлеге максатны тормышка ашырырга ярдәм итәргә тиеш. Бүгенге көндә республикада инглиз телен бакчадан ук өйрәтү буенча 4 база мәйданчыгы эшли. Алтын балыкта исә чит теленә 2008 елдан бирле тирәнтен өйрәтәләр. Иң мөһиме, балалар бакчасында ук чит тел нигезләрен үзләштерә башлаган бала инде мәктәпкә шактый әзерлекле булып килә. Ул рус һәм татар телләрендә генә түгел, инглиз телендә дә үзе турында сөйли, гади сүзләр белән аралаша ала. Лейсан Ханова, Алексей Иванов, яңалыклар. Күчмә кошлар җылы яклардан соңарып кайта. Моның сәбәбе язның соңлап килүендә ди белгечләр. Чаллы укучылары кошларны ашыктырырга булды. Балалар үз куллары белән сыерчы хыялары ясап, җиңү паркындагы агачларга алды. Абылы энеле Раил һәм Ленар беренче тапкыр оя ясап караган. Аның нинди зурлыкта, нинди агачтан булуы да мөһим. Мисал өчен, кошлар нарат агачыннан ясалган ояны яратмый. Ул сумала булып чыгара. Буларның барысында малайларга әтиләре аңлаткан. Без энем белән һәм әти белән сыерчык оясын үлчәдек, аннары кистек һәм алындык белән кадакладык. Укучылар үз куллары белән 100-гә якын сыерчык оясы ясап алып килде. Кемдер аның гади вариантына өстенлек бирсә, кайберәүләр фантазиягә ирек биргән. Куш ояларының бер өлеше җиңү паркы агачларына әйләнә. Калганнарын Кама милли паркында һәм шәһәр агачларында күреп булачак. Мы хотели удивить членов жюри. Мы решили сделать нестандартные скворечники, так как необычные, а немного другой формат используют. Сыерчык оялары әзер, әмма күчмә кошлар җылы яклардан быел соңарып кайта. Белгечләр моны кышның аеруча озын булуы белән аңлата. Хәзер көннәр җылыта башлады. Димәк, күчмә кошларда озак көттермәячәк. Задерживается несколько прилет. Кайбер күчмә кошлар тоткарлана, чөнки әле генә яхшылап көннәр җылыта башлады. Әмма сыерчыкларның, ак кошларның бер өлеше әйләнеп кайтты инде. Беренчеләрдән булып Татарстанга кара каргалар әйләнеп кайтты. Халык сынамышлары буенча алар яз килүе турында хәбәр итә. Чиратта миләр чыпчыгы, тургайлар. Айгөл Юнусова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Йорт хайваннары дәүләт стандартлары нигезендә яшәячәк. Ел башыннан фатирда этләрне тоту буенча Россия күләм кагыйдәләр дөнья күрде. Әлегә алар рекомендация формасында гына. Эт хуҗалары бу хакта нинди фикердә, гостлар беренче чиратта кемнәргә кагылачак? Тулырак алдагы сюжетта.
Елена Бася кушаматлы дүрт аяклы дусты холкын яхшы белә. Нинди ризык куллануын, кайчан ошатырга кирәклеген буларның барысын да китаптан укып түгел, ә хайванның холкына, гадәтләренә карап билгелисең ди. Яңа стандартлар исә кысаларга кертә. Мисал өчен Бася көнгә 2 тапкыр саф һавага чыкса, кагыйдәләр буенча 3 тапкыр тиеш. Как можно стандартизировать жизнь животного? Ничегенде йорт хайванының тормышын стандарт калыпларына саласың. Ул кешегә кагылышлы стандартлар кабул итүгә тиң. Әйдәгез алайса лагерь оештырыйк та расписание буенча яшик. Мондый кискен фикер белән зоология өлкәсендәге белгечләр килешми. Әлеге стандартлар рекомендация характерында. Алар шәһәр шартларында этләрне тоту һәм сыйфатлы карауга юнәлтелгән. Документны Росстандарт сайтында табарга мөмкин. Андагы кагыйдәләр күбрәк ветеринария клиникалары, йорт хайваннары кунакханәләренә йөз тотып булдырылган. Это некое мерило качества. Моны сыйфатны бәяләүче документ дип тә әйтергә мөмкин. Мисал өчен, зоокунакханә әлеге стандартлар буенча сертификат алды ди. Бу бизнес өчен бик кулай булачак. Димәк, әлеге оешма барлык дәүләт стандартларына җавап бирә. Бу йорт хайваны хуҗасы өчен бик мөһим, чөнки ул хайванын ышанычлы кулларга тапшыра. Дәүләт стандартлары киләчәктә мәҗбүри булырга мөмкин. Димәк, бу йорт хайванын кулга ияләштергәнче берничә тапкыр уйларга һәм әлеге адымга тагын да җаваплырак карарга туры киләчәк дигән сүз. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Алексей Иванов. Яңалыклар. Эврика яшьләр үзәге көмеш юбилейын бәйрәм итә. 25 ел буена биредә төрле түгәрәкләр эшли. Аларга кызыксынуларына карап төрле яшьтәге шәһәрдәшләр йөри. Эврика яшьләр үзәге концертлар оештыру белән дә дан тота. Үзәк артистлары татар милли бәйрәмнәренә дә зур игътибар бирә. Бу дәвр эчендә бик күп башкарылган эшләр, үткәрелгән мәдәни чаралар бар. Алар һәрберсе шәһәр халкының күңелендә якты истәлек булып калгандыр. Уйнагыз гармоннар, хазимәсе, яңа ел бәйрәмнәре. Бүгенге менә шулар, сез яңалыклар тапшыруын карадыгыз, алдагы елларыгызны файдалы үткәрегез, сау булыгыз.